Millet жиынында икенче очрашу бу. Бер ел элек тәүгесендә татарларның гамәл стратегиясе кабул ителгән иде. Сүз башында Милли шура рәисе аны тормышка ашыру буенча башкарылган эшләргә тукталды. Чараларны пандемия нигезендә булса да күпләп үткәрә алдык. Ул форум очрашулары дибезме, үткәргән сабан туйларыбыз дибезме, авыл хезмәткәрләре, эшмәкәрләрнең җыелышлары дибезме. Алда торган зур эш халык санын алу. Саннар ни күрсәтер? Соңгы исәп буенча илдә 5 миллион 300 мең татар яши. Бу залда 500 зыялылар, милләт өчен янып йөрүчеләр. Президент үз чыгышында аларга мөрәҗәгать итте. Әлбәттә безнең өчен халык санын алу, татарларның хисабы күпме булыр. Ул мәсьәләләр безнең барыбызда барчы. Менә без монда республика күләмендә бу эшне оештырырга безнең кешеләребез бар, ресурс бар. Безнең 3тән 1 генә Татарстанда яши. Әгәр дә сез булмасагыз, сезнең ярдәмегез булмаса, әгәр дә сезне белән эшләмәсәк, бу эшне алып барып булмый. Шуңа күрә моңа хәтле сезгә таянып эшләдек. Бүген сезгә таянабыз. Киләчәктә дә сезгә таянып эшләрбез. Сезнең хезмәтегез өчен, татарлыгыз өчен сезгә зур рәхмәт. Сезгә исәнлек саулык. Безгә бердәмлек кирәк дигәндә, шуны әйтәсем килә. Инде президентыбыз Рөстәм Миңнеханов бу мәсьәләне үзенең сәясәтендә төп юнәлеш иттереп тора, чөнки әгәр дә без бердәм булмасак, үз республикабызда бердәм булмасак, татарлар дөньяви күләмдә ашаганда без нәрсә эшлибез, нәрсәгә омтылабыз, бернинди дә безнең кабылабыз булмас иде. Безгә Мустай Кәримнең әйткәне булды. Татар белән башкорт ул бер кошның ике канаты. Менә ул талантлы ягы. Шулай иттереп төгәл иттереп әйтергә, аның белән дөресен әйткәндә яңадан бәхәс әшәсе дә юк. Татар арта, һәм шунлыктан аның саны да кирәк безгә. Аның безгә әлбәттә саны белән сыйфаты кирәк. Бу чарага алып килдек бик зур чемодан. Шул чемоданга без тутырабыз бөтен фикерләрне, бөтен әйткән сүзләрне. Президент җыенда чыгыш ясаган һәркемне игътибар белән тыңлады, борчуларны да, тәкъдимнәрне дә. Әлбәттә безне борчыйтыр. Менә мәктәпләрдә укыту, менә бу юридик яктан шулай системалар рәвештә эшне алып бару, ул мәсьәләләр бик кирәк. Урыннарда булганда без күп кенә регионнарга чыгабыз. Чит илләргә чыгабыз, без гел үзебезнең милләттәшләребез белән очрашып, киңәшеп, эштән килгәндә ярдәм итеп, шундый эшне алып барабыз һәм барачакбыз. Гөлназ Сәйфетдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.